Консерваторияның опера студиясы Салих Сайдашевның наемщик, Хафизалям Иркем әсәрләрен, Жәудәт Фәйзинең башмагым музыкаль драмасын һәм башка бик күп әсәрләрне сәхнәләштерде. Соңгы араларда тамашачыларга Хуҗа Насретдин спектакле тәкъдим ителде. Шушы көннәрдә әлеге комедия Кәрим Тинчурин театрында күрсәтелде. Хуҗа кемнәргә баба шулпасы ашатканын киләсе язмадан белербез. Һәр кемнең үз хуҗасы. Нәкый Исәнбәтнең хуҗасын Фәрит Бикшәнтәев фил кертеп, Тимур Бикмабетов Курчак ишәккә атландырып тәкъдим итсә, Казан консерваториясенең опера студиясе җырчылары Ренат Бикташев белән бергә Хуҗа Насретдинның музыкаль комедия икәнен раслады. Әнә шулай Хуҗа белән ишәк аерылгысыз, алар һәр вакыт бергә һәм бердәм, бердәмлектә көч. Бу Хуҗа Насретдинның тормыш маягы, опера студиясе җитәкчесенең тормыш маягы татар композиторлары әсәрләрен яшь талантлар аша халыкка җиткерү. Бик дулкынланабыз, чөнки бу театр, истәлекле театр, бу сәхнә безнең өчен Мәккә шикелле музыкантлар өчен. Монда Кәрим Тинчурин, Салих Сайдашевлар, Фәйзиләр, Музафаровлар кайнаштылар, име? Без хәзер монда куябыз бу спектакльне, без икенче тапкыр уйныйбыз инде бу Хуҗа Насретдинны, монда уйнавы башкача. Сәрби Хуҗа Насретдинның кызы, ул Хамматка гашык. Үз укучыларына теләктәшлек белдерергә остазлары да килде. Минем монда ике укучым җырлый, Диләрә Тухватуллина, Айгөл Гәрдисламова, дип хатын-кыз рольләрен башкаралар. Мин алар өчен гел янып киеп йөрим инде, уйнаулары да булсын, җырлаулары да матур булсын, спектакльләр дә матур булсын. Тапкыр Хуҗа барсыннан да өстен чыга. Әлеге комедияда тамашачы күңеленә эпизодик роль булса да, яучы карчык, ягъни Рүзилә Низамованың дебюты уйлап калды. Вера Минкина, Рауза Хайретдиновалардан соң кабат җанланган яучы карчыкның төгәл образы. Гомумән, һәр актер комедияның тулайым уңышына үз өлешен кертте. Опера студиясы һәр республикадагы булган матур бәйрәмнәргә гел шундый җаваплы спектакльләр күрсәтәбез. Без инде 8-9 татар спектакле куйдык опера студиясында. Горурланабыз. Безнең ике труппа дип әйтергә була, татар җырчылары бар. Әлеге спектакльне караган сәнгать белгечләре Казанда музыкаль театр ачарга да вакыт җитүенә инанды. Җырчыларын Казан консерваториясенең опера студиясе әзерләгән. Бина гына кирәк. Мөршидә Җиһан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.